Яңалыклар чыгарылышы үз эшене башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Салым инспекциясы хезмәткәрләре кисәтә, керем алсаң, салым түләм. Салым түләмәүчеләрне нәрсә көтә? Шулда чираттагы Милли сыйлар партиясын әзерлиләр. Ул кемнәргә һәм кайларга юнәлдереләчәк? Керем алсаң, салым түлә дип искә төшерә салым инспекциясы хезмәткәрләре иң элек узган елда алынган керемнәр турында декларация тапшырырга кирәк. Сүз шәхси практика алып баручы нотариуслар һәм адвокатлар, шулай ук миллек, транспорт чарасы һәм башка нәрсәләр сатып керем алучылар турында бара. Салым түләмәүчеләрне нәрсә көтә? Алдагы минутларда белерсез. 12 меңнән артык чаллы узган елда алынган керемнәре турында хисап тотарга һәм салым түләргә тиеш. Салым түләүчеләрнең берсенең бюджетка кертергә тиешле максималь суммасы 11 миллион сум белән исәпләнә. Хәзерге вакытта декларацияне 8 меңгә якын кеше тапшырган. Салым органы хокук бузучыларга карата камераль тикшерү башларга хокуклы. По результатам такой бездекларационной проверки, кроме налога, челнинцам придется уплатить штраф в размере 20% от неуплаченной суммы налога в соответствии со статьей 122 НК РФ. Салымны агымдагы елның 15 июленә кадәр түләргә кирәк. Шуннан соң кеше тәртип бозучы булып салыначак һәм аңа шулай ук пеньяда түләргә туры киләчәк. Салым инспекциясы хезмәткәрләре пеньяның көн саен үсәчәге турында кисәтә. Следует отметить, что с 16 июля за каждый просроченный день уплаты НДФЛ будет начисляться пеня, исходя из 1/300 ставки рефинансирования Банка России. Налог уплачивается самостоятельно, то есть без какого-либо уведомления из налогового органа, путем внесения суммы на единый налоговый счет. Түләүне билгеләнгән вакыттан да соңга калмыйча берничә өлешкә бүлеп түләргә рөхсәт ителә. Аны салымнар һәм пошлиналар түләү электрон сервисы аша кертергә мөмкин. Физик затлар өчен салым түләүченең шәхси кабинеты һәм шәхси эшмәкәр салым түләүчесенең шәхси кабинеты кулланучылары моны сервиста эшли ала. Шулай ук банк бүлекчәкләрендә яки дәүләт хезмәтләре порталында салымнарны түләргә мөмкин. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Әгәр сезнең берәр проблема борчыса, яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең Макс кушымтасына мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Урам базарларында, киштәләрендә кыяр һәм помидорлар пәйда булды. Бакчачылар җәйге сезонның беренче нәтиҗәләре белән уртаклаша. Быел бакчачылар күбрәк ачык грунттан баш тарта һәм теплицаларга басым ясый. Шулай итеп алар уңышны температура үзгәрүеннән саклап калырга өметләнәләр. Шуларны нинди культуралар сөендерә, кайсылары белән әлеге проблемалар туа. Бу хакта тулырак алдагы минутларда сөйләрбез. Роза Гайнетдинова 50 ел сашлы бакчачы. Ханым бу вакыт эчендә яшелчә культураларын үстерүнең идеаль ысулын тапканлыгын таный. Аның сүзләренә караганда, кыяр һәм помидорлар һава шартларына карамастан өлгерсен өчен аларны бары тик теплицада гына утыртырга һәм көн саен карарга кирәк. Естественно, ухаживать надо, если человек вот за неделю один раз приезжает. Какой уход? А я там живу, я ухаживаю, день и ночь хожу. Утром встаю, начинаю за ними смотреть. Опрыскиваю янтарной кислотой, борной кислотой, молоко, сыворотка, йода. Все это вот надо знать, чем ухаживать, когда ухаживать. Башка чалларда ачы грунттан баш тартырга карар кылган бакчачылар билгеләп үткәнчә, бу сезонда яшелчәләрне нәкъ менә теплицаларда үстерү иң ышанычлысы. Анда үсентеләр һава температурасы тибрәлешләреннән яхшырак саклана. Мы не сеем в открытый грунт, в теплице только сеем. Теплица нормально. Ләкин хәтта парниклар һәм су сибу системаларда быел 100% уңышны гарантияләми. Берәүләр яшелчә чәчәкләренең муллыгына шатланганда, икенчеләре борчылып сезон бетүен көтәләр. Кто знает, еще мы полностью не собрали же ведь урожайное. Ну, помидор мало, вообще мало. Огурцы есть. Чеснок очень хороший, очень крупный. Әмма чаллылар бакча сезонына ахыргы нәтиҗәләр ясарга иртәрәк дип ышана. Алда август ае, бу уңышны актив җыеп алу, өйдә әзерләү һәм кышка консервацияләү вакыты. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Тахир Бикметов, Яңалыклар.
Тәмле һәм татлы шолда чираттагы Милли сыйлар партиясын әзерлиләр шәк-шәк госпитальләрдә дәваланучы, тернәкләнүче, яисә алгы сызыкта булган хәрби хезмәткәрләр өчен билгеләнгән. 2022 елдан Мәдинә һәм аның командасы 100 килограммнан артык тәм-том әзерләгән. Осталар әйтүенчә, алары бары тик табигый продуктларны гына, авыл тавык йомыркасын үй умарталыгыннан алынган балны гына кулланалар. Кондитерлар әйтүенчә, шул ук вакытта гына шәк-шәк йомшак, тәмле һәм баллы була. Мен шаймен чашкара салам бір тамшы. Ол не күрәсез, ол не ничек ул менә түгәрәк шарик булып тора уже готовый. Бу уже әзер дигән аңлата. Шулай итеп, Мәдинә Мөхәммәтҗанова шәк-шәк өчен бал әзерме юкмы икәнен тикшерә, уланы шикәр кушып, ут өстендәге сулы савытта йомшарта, чиста бал катканда ныграк ябыша торган була. Шикәр карамель челтәре тудыра, ул шәк-шәкне ышанычлы итеп беркетергә һәм аның формасын тотарга мөмкинлек бирә. Шәк-шәк тәмле булсын өчен тагын бер сер, тавык йомыркасын суыткыч камерада туңдырырга кирәк. Камырның текстурасы кабарып тора торган һәм күзәнәкле була, камыр болотмасын булып бал сеңдерә, әмма шул ук вакытта үзенең китердәтеп тору сәләтен югалтмый. Монда инде безнең китте 700 килограмм un, 500 litrdan артык май, 5000-дән артык йомырка, 200-дән артык, 200 килограммдан артык шикәр комы һәм бал китте. Менә шуларның барсында эшләп, кызларыбыз белән күңел җылларын биреп, шулайтып безгә җибәрәбез. Хәрбиләргә шәк-шәк хәзерләү гаилә эше була. Мәдинә Мөхәммәтҗановага кызы Алсу булыша. Бу процесска оныгы Бахтияр да кушыла. Малай бик тырышып, камырны кисеп тора. Мен әбекә булышам. Без булышабыз, жидәбез. Без иң беренче шәк-шәкне пешерәбез бисмилла белән. Бисмилла әйтеп. Чөнки ул ризык ул бисмилласыз берничек тә булмый. Ул дуга белән, ул егетләргә дә, безнең егетләр дә әйтәләр. Бик рәхмәт сезгә диләр. Хәзер Мәдинә Мөхәммәтҗанова командасында туганнары һәм якыннары гына түгел, дуслары һәм танышлары да бар. Кайсыдыр татар милли тәм-томнарын әзерләүдә зур тәҗрибә туплаган, кайсыдыр укыган. Әмма барлык волонтерларны бер теләк берләштерә, махсус хәрби операциядә катнашучыларны сөендерү. Научилась, никогда раньше не умела, научилась с удовольствием, с радостью. Все это делаем с душой и с сердцем, с открытым. Ну, это 3 года назад, вот первый раз, вот с Мадиной, я первый раз это все делала. Поэтому мне было 65 лет. А мои подруги, которые живут на Урале, они даже сочинили песню. И там есть такие слова, чтобы ваш чак-чак был как оберег для наших ребятишек, которые нас защищают, и чтобы защищал получше каждого щита. Хәзер инде чираттагы шәк-шәк контейнерлары әзерләнә. Лилия Гатина, Илмира Гайнаддинова, Фәнис Иксанов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматы без иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Поставьте точку в бесконечном поиске мебели для вашего дома. Добро пожаловать в новый современный двухэтажный мебельный центр «Мебель и точка». 3000 квадратных метров мебельного пространства от российских и зарубежных производителей. Наш адрес – Ахметшина, 119А. Радио Кумель 1 августа отмечает свой 29-й день рождения. Мы приглашаем всех слушателей разделить с нами этот особенный вечер. Вас ждут грандиозный концерт с участием звезд татарской эстрады и Дворец культуры «Энергетик». Начало в 19:00. Давайте проведем наш праздник вместе.